Barıгызны да сәлемләргә шиксез шатмын дуслар. ТМ-ТВ каналында баручы музыкаль каймак тапшыруның бүгенге кабатланмас алып баручысы мин Диля Нигматуллина. Әлеге чыгарылышта иң яхшы клиплар карарбыз һәм җырчыларны хит-парад баскычлары буенча урнаштырырбыз. Киттек. Кызганыч, бүген дә без ике клип белән хушлашып торырга мәҗбүрбез. Филүс Кахиров һәм Вадим Захаровка зурдан-зур уңышлар телибез. Янәдән сезне тапшырубызда күрербез дип ышанып калабыз. Biz yaratkan yaralar eni buldu köpten. Bizden uğramda da şeyler demek ötken. Яңгырдан соң кояш чыга дигән сыман, бездә дә премьера хәтта икәү. Каршы алыгыз. Алина Әхмәтшина һәм Илфат Шаихов. Насасирар, сөйләп җибәр, хәлләр ничек? Все хорошо, просто хочу найти невесту, чтобы она танцевала татарские танцы, да и меня научила. Эй, брат, не проблема. Оның өчен татарча өйрәнергә һәм биргә өйрәнергә кирәк. Аллага Тәгаләдән сорасаң, барысы да була. Әйдә мин сиңа, шул кызларны күрсәтәм, әйдәле. Син таптыңмы ни бу сандалияны? Шамил абый, не дейсің сандалисың бұл? Бу бит теләкне кабул итә торган сандалия. Әйт теләгеңне. Телек ме? Телек Шамил абыйда бар да бар инде, Аллага шөкер, эшем бар, баяным бар, гаиләм бар. Исәнлек саулык бар, Аллага шөкер. Менә монда бая бер җигет утырадыр. Аның бик каты теләге бар иде, биетерән кыз табырга. Әйдә шуңа бүләк итәйек. Әйдә. Grenadier, 5, 6, alte Gag, 7, 8, gute Nacht.
Җылытты кулларың сирәк, ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк. Аны ярата синең йөрәк, әмма мин ул түгел шуңадыр. Мине җылытты кулларың сирәк. Түгел бүген аңа багышлыйсың төнлә мәхәббәт язуларын. Аны уйлыйсың, аны сөясең, миңа ни кала ындыр идем бише даруан. Миндә хәзер бүтәннең яры чәчәкләргә күмәни кирәк тагын йөрәгемә. Ник ул син түгел йөрәк бит сизә һаман тагын искә төшерә. Ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк, әмма мин ул түгел шуңадыр. Yanыңда булса да үзең дә беләсең, йөрәгеңдә калдым мин мәңгегә. Шулай кызык тормыш, ялгыш түгелдер, шуңа калсын барсы тик хәтердә генә. Миндә хәзер бүтәннең яры чәчәкләргә күмәни кирәк тагын йөрәгемә. Ник ул син түгел йөрәк бит сизә һаман тагын искә төшерә. Ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк, әмма мин ул түгел шуңадыр. Мине җылытты кулларың сирәк, ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк, әмма мин ул түгел шуңадыр. Мине җылытты кулларың сирәк. Ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк, әмма мин ул түгел шуңадыр. Мине җылытты кулларың сирәк. Ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата синең йөрәк, әмма мин ул түгел шуңадыр. Мине җылытты кулларың сирәк. Хит парадыбызның 8-нче баскычында гүзәл катнашучыларыбызның берсе Эльвина Бакирова. Синең белән диеп моңланыр ул. Бергәләп тыңлыйк, кушылып җырлыйк һәм ләззәт алыйк. Гаиләләр гөрләп яшәп ята, язлар белән матурлык килә. Йөрәкләргә яңа өмет сибеп, күңелләрдә ачылып китә. Язлар килә, йөрәк тибә, ак чәчәкләр бакчаларда. Синең белән бергә тормыш үтә, мәхәббәттә язлар
Yazlar kile, yürek dibe, ak çiçekler bakşalarda. Senin bilen birge birge durmuş öte muhabbette. Yazlar kile, yürek dibe, ak çiçekler bakşalarda. Senin bilen birge birge durmuş öte muhabbette. Yazlar kile, yürek dibe, ak çiçekler bakşalarda. Senin bilen birge birge durmuş öte muhabbette. Senin bilen birge birge durmuş öte muhabbette. Durmuş öte muhabbette. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Әлеге күркәм хискә багышлап язылган шигырьләр бик күп. Шулай ук җырлар саны да аз түгел. Зәринә Асылкаеваның "Син генә" дигән җыры шулар рәтендә. Җәгеләре шау-шашкада, кара нинди матурлык. Минем күңелемдә шундый вакытта туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы җәйләрдә. Риза ялган мәхәббәтне җырлар итеп көйләргә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәгем белгәнә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәгем белгәнә. Таң белән бергә уянып, йөрәк шаулы балында, иңдә татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагында. Яшел чаклы үләннәрдә калсын безнең эзебез, тик бергә бәхетле дигән шуңа ашсын сүзебез. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәгем белгәнә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркәм көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәгем белгәнә. Еш кына кызыклы мизгелләр турында сөйләшкәндә без яшьлекне искә алабыз. Миңа калса тормышның нәкъ менә шушы этабы иң матуры һәм кадерлесе. Чираттагы резидентыбыз Рөстәм Асадуллин да нәкъ шуның турында җырлар. Клипны бергәләп карыйк.
Sağınıp yürgen su buyularını da Kaytır idim şu şaklarıma Bir bulsa heytir idim Vayınlarım sağındıra Şişmelerinin şilidir şilidir Akan suların yittıra Bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın Başır idim kibik yaşlık Yaşligim utlarına Eydir idim Vayınlarım sağındıra Şişmelerinin şilidir şilidir Akan suların yittıra Bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın Başır idim kibik yaşlık Yaşligim utlarına Sızılıp kına tonlar atkanda Göz aldımda yürgen yıllarım Sağınıp giresim düşlerime Yaşligim inim yaşligim Eytir idim Vayınlarım sağındıra Şişmelerinin şilidir Akan suların yittıra Bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın Başır idim kibik yaşligim utlarına Eytir idim Vayınlarım sağındıra Şişmelerinin şilidir Akan suların yittıra Bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın Başır idim kibik yaşligim utlarına Eydir idim Vayınlarım sağındıra Şişmelerinin şiltir Akan suların yuttura Bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın Başır idim kibik yaşligim utlarına Eydir idim Vayınlarım sağındıra Şişmelerinin şiltir Akan suların yuttura Bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın Başır idim kibik yaşligim utlarına Başır idim kibik yaşligim utlarına Эстрадабызның зәвыклы, җыр моңга гашыйк җырчысы Зәйнәп Фәрхетдинова бу атнаны 5нче баскычта. Ул безгә беркайчан да моңсуланмаска тәкъдим итә. Аның сүзләренә колак салып, киләсе композицияны куеп җибәрәбез.
Әти-әни исән булганда, без һәр вакыт бала. Гомер буе пар канатлы булып яшик дигән теләктә Илсия Бадретдинованың «Эх, әти» клибын карап узыйк. Балачак хатирәләрен бергәләп яңартыйк. Яңа уен чыкка миннән дә сөенеп, мыек астыннан шат кына көлеп, кайтыр иде очынып әтием, хәтерлим мин кичәге кебек. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җир давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Яратуың сизелә күзләрдән, көчлерәк ул купшы сүзләрдән. Мин әле дә авыр чакларымда синең белән төштә сөйләшәм. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Иске гармоның, шыбыркың, куян бүрекләр. Алдыңа утыртып, матайда йөртүләр. Тезе чыккан трико, гараждагы стакан. Әти сине көткән залдагы зур диван. Термос төбендә чәй, прима тәмәкесе. Кырынгач сибенгән шипырыңның исләре. Матчада талчыбык, сарайдагы таган. Эх, әти, булар барысы да синнән калган. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Кадерле телевизор караучы дусларыбыз, ТМТV каналында баручы тапшыруларны карамый калгансыз икән, бер дә борчылмагыз, чөнки сез безне интернетта да эзләп таба аласыз. Экраннарда чыккан QR-код сезгә ярдәмгә килер. Ә хәзер исә Сирина Зәйнетдинованың иҗат җимеше белән танышып узыйк. Кузгалдык. Сезнең белән мин үсәм дә, канатланам да, яшим дә. Көчле хатын-кызлар. Белмидем ару-талуларны, белмидем туктап калуларны. Егылдым
хатын кызларда елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар, ләкин аны беркем сизми, күрми. Тоташ ялкын йөрәгеңне беркем белми. Көчле хатын кызларда елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар, ләкин аны беркем күрми, сизми. Тоташ ялкын йөрәгеңне беркем белми. Gönlümü rüzgar deyip gitmeyiz, üzülenir deyip ümitmeyiz. Men şuluk şul ölükке şayılmayam, Жидауылыға қаршы тұралам. Күчле хатын кызларда елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар, ләкин аны беркем сизми, күрми. Тоташ ялкын йөрәгемне беркем белми. Күчле хатын кызларда елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар, ләкин аны беркем сизми, күрми. Тоташ ялкын йөрәгемне беркем белми. Көчле хатын кызларда елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар, ләкин аны беркем сизми, күрми. Тоташ ялкын йөрәгемне беркем белми. Көчле хатын кызларда елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар, ләкин аны беркем сизми, күрми. Тоташ ялкын йөрәгемне беркем белми. Ринас Әхмәтов әле күптән түгел генә хит парадыбызга кушылса да, югары үрләргә бик тиз бара. Бу атнада ул икенче баскычта. Игътибар зәңгәр экраннарга. Кая? Тауларга. Тауларда үсәргә кеше биргән, ул синең иң матур горурлы. Матурда, нурлы да булганыга, тик сине яратып торырлы. Даулар кушагы эчендә, ничекләр яшисә,
Seni haman nurların şaşasın. Dağlar kuşağışında nişikler yaşaysa ey canım. Hallerin belirge kurerge meni de bir tavlarga yol aldı. Dağlar salkınlar sınagan Tikisinin güzegin sınmagan Eytirsin dağlar şaşagin Üzerli elide tumagan Dağlar kuşağışında nişikler yaşaysa ey canım. Hallerin belirge kurerge meni de bir tavlarga yol aldı. Hallerin belirge kurerge meni de bir tavlarga yol aldı. Барлык катнашучыларны искә төшереп узарга тәкъдим итәм. Вакытны сузмыйк, киттек. Ләкин аңлыйм сиңа ул кирәк, аны ярата сине йөрәк. Әмма мин ул түгел шул кадәр, мине җылытты кулларың сирәк. Язлар килә, йөрәк тибә, ак чәчәкләр бакчаларда. Синең белән бергә тормыш үтә, мәхәббәттә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркән көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Син кирәгем бер генә. Вайыннарым сагындыра, шишмәләрнең шилтер аккан суларын ниттыра. Белгән булсам, артыннан куып тотканын, кашыр идем кебек яшьлегем утларына. Моңайма, моңайма, моңайма күңеле, аңлар тормыш тоташ сагыш түгеле. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый, күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле каты куллы әтиләр. Көчле хатын кызлар да елыйлар, йөрәге күңеле белән елыйлар. Dağlar kuşağışında nişikler yaşaysa
Светлана Хафизованы көчле алкышлар белән каршы алыйк, дуслар. Чөнки бу атнаны ул беренче баскычта. Үзмәгез язгы чәчәкләрне дип аталган клип TMTV каналында бергәләп карыйк һәм бәя бирик. Карлар эреп язгы сулар киткәч, гөлләремдә гүя җанлана. Чәчәгеннән тамган чык бөртеге, кояш нурларында алланам. Юк үзмәгез язгы чәчәкләрне, яз кояшы салмагыз сагышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Юк үзмәгез язгы чәчәкләрне, яз кояшы салмагыз сагышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Чәчкәләрнең күз яшьләре татлы, күбәләкләр шуңа яратам. Хуш исләрне җиргә бүләк итеп, сафлык хиссен җиргә таратам. Юк үзмәгез язгы чәчәкләрне, яз кояшы салмагыз сагышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Юк үзмәгез язгы чәчәкләрне, яз кояшы салмагыз сагышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Саклагыз сез язгы чәчәкләрне, җаннарына яра ятмасын. Чәчәкләрнең исе, сөю хисе, күңел хисе җилгә очмасын. Юк үзмәгез язгы чәчәкләрне, яз кояшы салмагыз сагышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Юк үзмәгез язгы чәчәкләрне, яз кояшы салмагыз сагышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Гомерләре кыска чәчәкләрнең, бирми гомерен ачы язмышка. Кызганыч, саубуллашыр вакытта килеп җитте, дуслар. Сыйфатлы татарча клиплар карадык һәм катнашучыларны тиешле баскычлар буенча урнаштырдык. Мин Диля Нигъмәтуллина сезне икенче атнада да нәкъ шушы вакытта TMTV каналында көтеп калам. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Сау булыгыз.